Только всего новогоднего. Зачем вам 4 елки? Зачем 4 елки? Можно одну забрать. Огонек вчера снимал. Синий. Тузардан, что ли? Не знаю, нет. Шаянларым минем, акыллыларым, сәлетләрем, сәлем сезгә барыгызга да. Нинди тапшыру вакыты килеп җиткәнен аңлагансыздыр инде? Әлбәттә шулай. Эфирда җырлы селфи. Башлыйбыз. Ничек сезнең хәлләрегез, дусларым? Укудан арып бетмәдегезме әле? Һәр яңа тапшыру сайын сезнең яңа ел каникулларын көтүегезне ныграк тоям. Аңлыйм, барыбыз да мәктәп дигән нәрсә аша үттек. Әйе, чыннан да бар көчеңне җыеп, иртән уянырга кирәк бит. Оннан торырга, мәктәпкә барырга. Әле ярый да мәктәп якында гына булса. Әгәр дә инде сез укый торган җирегездән еракта торасыз икән, димәк, тагын 1 сәгатькә иртәрәк торырга туры киләчәк. Ләкин укымыйча да булмый. Белем, алдагы тапшыруларда әйткәнчә, иң кыйммәтле нәрсә. Юкка гына халкыбызда көчле берне егар, белемле меңне егар дип әйтмиләр. Күбрәк сөйләнеп киттек, ахырсы, әйдәгез хәзер 1 генә минут ял итеп алыйк. Ләкин тик утырып түгел, үткән атнада җыелган матур клипны карап.
Дуслар, менә шундый соравым бар сезгә. Әгәр инде сез яңа ел каникуллары җитүен шул кадәрле көтәсез икән, димәк, нинди дә булса планнар корырга өлгердегезме соң? Мәсәлән, берәр кеше белән күрешеп алырга, яисә берәр кая барып ял итәргә. Сез бит инде 2 атна дәвамында диванда гына телефонда уйнап ятырга җыенмыйсыздыр дип өметләнәм. Безнең шаяннар андый түгел. Сезгә бер киңәш бирәсем килә. Күбрәк саф һавада булырга тырышыгыз. Кар көрәп, ул шулай ук ял итүләрнең берсе. Чөнки аннар биттән буенча ниндидер үзгә кызулык йөгерә. Чаңгыда шуып, яисә берәр махсус ял итү урынына барып, сноубордта йөреп алу да бер дә комачауламас. Без исә балачакта таудан чана шуа идек. Күз алдына китерегез. Кичке авыл. Син чаба-чаба авылның иң зур тауына барасың. Андагы тавышлар яңгырап бөтен авылны тутыра. Инде килеп җиткәч, син бу манзараны үз күзләрең белән күрәсең. Улысы да, кешесе дә, хәтта әби бабайлар да чана шуып күңел ача. Әле бер-берсе белән ярышалар, биремнәр бирәләр. Бирем дигәннән. Biz də sizə birim qoyğan idik bit әле. Unutmadınızmı икән? Unutsanız, әйдәгез бергәләп карап искә төшерик. Жырлы селфи тапшыру бик яхшы тапшыру һәм сезгә миннән җыр. Опа! Düşlerim uyni gülenine gülmeyim. Uyanında yemin tapmayım ni buldu bilmeyim. Siz matur kızlar nik şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsınız. Siz matur kızlar nik şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsınız. Min olda gel başotda har şokmaqtılar. Kızlar gına uğrap uza yaratmıyorlar. Siz matur kızlar nik şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsınız. Siz matur kızlar nik şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsınız. Anlaşılmay benim hislerim. Şulay yok mu yalnız öter benim kişilerim. Siz matur kızlar nik şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsınız. Siz matur kızlar nik şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsınız. Kızlar. Так, шак кына ял итү темасынан читкәрәк китеп торыйк әле һәм тапшыруыбызның төп вазифаларына кайтыйк. Безнең биремне уңышлы үтәүчеләр белән таныша башлыйк. Беренче катнашучы. Дусларым уйный көлә, мин генә көлмим. Уенында ямын тапмыйм, ни булды белмим. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең яныларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең яныларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең яныларын аңламыйсыз. Икенче катнашучы. Мин эшемдә гел почетта һәрчак мактыйлар. Кызлар гына урап уза, яратмыйлар. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз?
Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Өченче катнашучы. Дус ишләрем уйный көләм инде көнне. Уянында ятак мине булды белмим. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Дүртенче катнашучы. Минем эшем гел почетта һәр чак мактыйлар. Кызлар гына урып уза, яратмыйлар. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Шанашу дигәштен күңелдә әллә нинди ностальгия хисләре уяна. Аны бары тик авыл балалары гына беләдер. Әйе, шәһәрдә дә шанашуарга була, ләкин авыл романтикасы, үзенә бер төрле атмосферасы ул гомумән башка нәрсә. Шанашуып туйгач ул катып беткән бияләйләр, эшләре кар тулы итекләр. Инде өйгә кайтып кергәндә син ниндидер бер боз кисәгенә әйләнә идең. Иң истә калган нәрсәләрнең берсе авылда иң кыю егетләр белән җыелыша идек тә таудан ат арбасына утырып төшә идек. Ләкин сезгә алай эшләргә киңәш итмибез. Бик куркыныч нәрсә һәм сәламәтлеккә зыян китерергә була. Җыелышу дигәндә бүгенге биремне уңышлы үтәүчеләрнең видеоларын без һәр вакыттагыча бер моңлы клипка җыйдык. Карап алырга вакыт дип уйлыйм. Карыйбыз. Düşlerim uyni gülem inine külmim. Siz matur kızlar nik şoyardasız. Siz matur kızlar nik şoyardasız. Min avulda gel paşotda her şok maktıylar. Siz matur kızlar nik şaşardasız. Siz matur kızlar nik şaşardasız. Anlaşılmay benim hislerim. Şuna yok mu yalnız öter benim kişilerim. Siz matur kızlar, nik şaярtасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Siz matur kızlar nik şaşardasız. Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Kızlar. Әлбәттә, сездә икенче биремне тизрәк өйрәнеп, башкаларны уздырып, аны видеога төшереп, безгә җибәрү теләге уянгандыр, һәм сезне көттерергә бер дә хакыбыз юк. Шуңа күрә яңа бирем карыйбыз һәм истә калдырабыз. Бездә бик таулар барлар, тау астында таллар бар.
Talda yaprak minde sağış, sizden indi haller var. Talda yaprak minde sağış, sizden indi haller var. Tağ astında salqın şişme ağıp düşe ullaqqa. Sağnuğumna iteridim jilde ismi ul yakka. Sağnuğumna iteridim jilde ismi şu yakka. Almalar zeridim lebavlar gattı zeridim. Yanmasa bu yürekkeyim sağnuğat düzeridim. Yanmasa bu yürekkeyim sağnuğat düzeridim. Менә шул, санаулы вакытыбыз үтеп тә китте, һәм инде яңадан күрешер өчен икенче атнаны көтәргә генә кала. Ләкин кабатлап шуны әйтәсе килә. Ялларыгыз уңышлы һәм истә калсын өчен аларны алдан ук планлаштырып куегыз. Һәм инде уку турында да онытмагыз. Ә инде видеоларны сездән безнең электрон адресыбызда көтеп калабыз һәм Instagram, YouTube дигән социаль шелтәләрне дә онытмагыз. Бүгенгә шул, сау булбыллар. Так, стоп, снято. Все, домой.